Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбер темалар турында кыскача. Автобус пәйда булды, лекин шикаятләр калды. Тукай районының Кама поселогында яшәүчеләр нинди проблемалар белән көрәшә. Медаль һәм мактаулы исем Шалда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына багышланган котлау чаралары башланды. Автобус пәйда булды, ләкин шикаятләр калды. Тукай районының Кама поселогында яшәүчеләр автобазар Кама тукталышына җәмәгать транспорты килүенә ирешкәннәр. Исегезгә төшерәм, безнең телеканалда аларның шәһәргә барып җитә алмаулары турында сюжет чыккан иде. Маршрут шилтәре үзгәргәннән соң аларга юл буйлап тулы 2 тукталышына кадәр җәяү барырга туры килгән, ләкин моның белән генә проблемалар бетмәгән. Транспорт шилтәре үзгәргәнче Кама бистәсендә яшәүчеләр Шалыга беренче маршрутта барып җитә алганнар, әмма 1 гыйнвардан автобус йөрми башлады. Җирле халыкның күп санлы шикаятләреннән соң аларга күрше нефть базасы бистәсеннән маршрут узайтылды. Ул элеккегесе кебек үк авторынок Кама тукталышыннан пассажирларны ала, ләкин көненә нибары 3 тапкыр гына. Нам автобус выделили, в 7:05 он выезжает отсюда, то есть он едет до автостанции. Платить надо 40 рублей. За что? То есть, если бы он ехал бы по городу, даже до Тукаевской больницы, то было бы понятно. А тут только 2 остановки, 2 километра, и платить 40 рублей. Такси арзан түгел, җирле халыкның ачуы килә. Автостанция тукталышына кадәр бару 200-300 сумга төшәчәк диялар. Шәһәргә барып җитү өчен халыкка юл буйлап тулы 2 тукталышына кадәр барырга туры килә. Нам, пенсионерам, дойти, а дети в школу ходят. Вечером на тренировки дети идут, на занятия идут. Ну, что делать? Мы не против пройти эти 700 метров, но если бы данный путь, он был безопасен для того, чтобы его пройти. Если об этой ситуации власти уже знали до 31 декабря, по сути, уже все необходимо было сделать для того, чтобы обезопасить пешеходов. Но неужели нельзя решить на уровне муниципалитета вопрос, чтобы маршрут номер 2, который ходит до Тулы, доходил до нашего поселка, до авторынка Кама. Здесь прекрасная площадка для разворота. Он здесь может развернуться, забрать нас и довести до поста Тула-2. Шул ук вакытта нефть базасыннан өстәмә маршрут өчен җаваплы зот рейс һава шартлары аркасында 1 тапкыр гамәлдән чыгарылды. Моннан тыш иртәнге вакытта мониторинг үткәрелде дип аңлатты. Мы провели 2 недели мониторинга. Специально добавили рейс на 7 часов. Ни одного человека за 2 недели никто не садился. Моннан тыш Раушан Тимиргалин билгеләп үткәнчә, хәзер рейслар көнгә 3 тапкыр башкарыла, ләкин апрельдән аларның саны артачак. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Бөек Ватан сугышы ветераны Шалының мактаулы гражданины булды. Аңа шулай ук җиңүнең 80 еллыгына юбилей медале тапшырылды. Тантана фронтовик Александр Лапаев фатирында узды. Аны котларга шәһәр мэры урынбасары Ирина Сагыйдуллина һәм Комсомол районы администрациясе башлыгы Ленар Әхмәтҗанов килде. Безнең төшерү төркеме шулай ук мондый мөһим вакыйганы күрми кала алмады. Было все. И страху было, и победы были, успехи были. Сугыш турында 97 яшьлек Александр Сергеевич Лапаев әле дә яхшы хәтерли, ләкин аның турында күп сөйләргә яратмый. Ул куркыныч көннәрне искә төшерү авыр. Совет армиясына аны 1944 елның октябрында чакыралар. 1945 елның гыйнварында ул аның сафларын тулландыра. Александр Лапаев Ленинград өлкәсендә хезмәт итә. Нас ведь тоже били. И били фашисты неплохо, колотили бы. Нам приходилось прятаться от них. И в окопах, под землей, везде прятаться приходилось. Наше вооружение пошло лучше. Танки, это 34-ки. Александр Лапаевның 3 баласы, 3 оныгы һәм 3 оныкчыгы бар. Туганнары аны кайгыртып яши. Шулай ук җиңү көнендә аның янына шәкертләре дә килеп йөри. На 9 мая обычно всегда приходят школьники. Вот кто-то из ребят у него спросил, сколько, говорит, вы людей, говорит, убили на войне. На что отец ответил, я, говорит, не людей убивал, а врагов.
Бу юлы Александр Лапаевка кунакка мәктәп укучылары килмәде. Оның янына Шаллы мэры урынбасары Ирина Сагыйдуллина һәм Комсомол районы администрациясе башлыгы Ленар Ахмеджанов килде. Алар аңа медаль һәм мактаулы граждан исеме бирелү турында таныклык тапшырдылар. В Набережных Челнах 14 ветеранов, воевавших и принимавших участие в боях. Всем им присвоено звание «Почетный гражданин» города Набережные Челны. И мы вручаем, ездим, поздравляем наших ветеранов и вручаем им нагрудные знаки и свидетельства. У нас в Комсомольском районе 6 участников Великой Отечественной войны. Безусловно, для нас честь посетить каждого. И по указу президента Российской Федерации мы вручим каждому, во-первых, памятную медаль в честь 80-летия победы Великой Отечественной войны. Ләкин Александр Лапаевның башка бүләкләре дә бар. Бу Германияны җиңгән өчен, батырлык өчен һәм сугышчан казанышлар өчен медальләре. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Шолда ышаныч һәм куркынычсызлык масса күләм мәгълүмат чаралары республика конкурсына йомгак ясалды. Масса күләм мәгълүмат чараларының иң яхшы вакилләре Дәүләт автоинспекциясе идарәсе башлыгы Радик Кадиковтан рәхмәт хатлары алдылар. Алар арасында безнең телекомпания журналистлары да бар. Бу хакта тулырак калдагы минутларда. Йол яки эш көнендә журналистлар, автоинспекторлар кебек үк аварияләренә юллар ачылуны һәм шәһәрнең проблемалы урыннарын яктырта. Уртак эш нәтиҗәсендә Шолда юл транспорт һәлакәтләре азайды дип билгеләде ЮХИДИ бүлеге башлыгы. Есть хорошая позитивная динамика по уменьшению количества смертности на наших дорогах, причем стабильная из года в год. Это тоже не случайность. Я всегда с гордостью говорю, что это большая заслуга средств массовой информации. Сюда мы все виды средств массовой информации относим. Это интернет-издания, печатные издания, радио, телевидение. Это и ваши редакторы, это и корреспонденты. Это действительно за этим стоит огромный труд. Дипломнар һәм истәлекле бүләкләрне Радик Кадиков кулыннан иң яхшы масса күләм мәгълүмат чаралары вакилләре алды. Алар арасында безнең төшерү төркеме дә бар. Біздің ішібіз игътибарсыз қалмауына біз бик шатлыклы. Біз автоинспекторлар белән инде берничә ел эшлибез. Алга таба да Алла бирсә шулай итеп эшләргә насыйп булсын. Безнең эшебезне бәяләгән өчен ЮХИДИ хезмәткәрләренә зур рәхмәт әйтәсе килә һәм беренче чиратта бу минем генә рәхмәт хаты түгел, бу минеке һәм минем операторымныкы, чөнки ниндидер погонялар булсынмы, рейдлар булсынмы, иртәнме, көндезме, кичме, иртәме без менә шундый тандемда эшлибез һәм инде алга таба да менә шушындый команда белән берлектә эшләргә әле күп еллар насыйп булсын. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Весенняя распродажа унтов из Якутии для проблемных ног. Унты мужские и женские. Цены от 5000 рублей. С 1 по 10 февраля в ТЦ Дубрава.